Bugün Sabir Mutlu'nun ismindeki Minzele Tatar Devlet Drama Tiyatrı üzerinin 85. icadi sezonunun yola. Юбилей сезонunda zor vakıgalar bilen istek kalır. Uzun sezonda Şıngız Aytmasov eseri boyunca koyulgan Cemile melodramасы 2020 yılın dekabrında Hüner 12. Bütün Rossiya Yaş Rejissura Festivalında katlaştı. Total ornamenti Canlangan Bizekler Baby spektakli 2021 yılının 24 aprelinde Yarşalı şehrinde Действующие лица deb atalgan 16. Bütün Rossiya Festivalında çıkış yasadı. Hem bir Türk'üm artistlar Yarşalı şehrinde uzgan Рабочая лошадка deb atalgan 4. Regionara Tiyatr Forumunda okup hüneri ustalıklarını gösterdiler. 2020 yılının 15. oktyabrında Nakmana Tiyatrını uyuşturucu, onun ismini yürütüşü Sabir Ağa Ümitbayev'in doğan gününde tiyatr yetekçiliği olmasındı. Biri de 28 yıl tiyatr bilen yeteklegen Tataristan'ın kazangan medeniyet hizmetkari Robert Şehir Ulu Şaymardanov layıklı yolga gitti. Güçlü alkışlar verin hele. Әйінді Татарстан Республикасы Мәдениет министрі Ирада Аюпова коллективқа яңа директорны. Өзіміздің Минзеле районы Таласты байлар ауылында туып өскен Илнур Зөфәр улы Гайниевны тәкъдим итте. Театрның уңышлары киң җәмәгатьчелекнең күз алдында. Без елдан ел яңа үрләрне яулап, алдағы көнгә карап атлыйбыз. Яңартылган состав һәм театр директоры Илнур Зөфәрович Гайниев идеясы белән Минзеле театры республиканы гына түгел, Рәсәйдә булыштырган беби театрларның җәкләк дип исемләнгән беренче иҗади бирү форумын уздырды. Казаннан, Мәскәүдән килгән театр белгечләре, республика театрлары директорлары һәм артистлар, Санкт-Петербург, Улан-Удэ, Уфа, республиканың Әлмәт, Әтнә шәһәрләреннән кунаклар Минзеле театрында әлеге форумда катнаштылар. Алга таба театр җитәкчелегенең максаты форумны фестиваль дәрәҗәсенә күтәреп, әлеге башлангычны Минзеле театрына, Минзеле җирлегенә беркетү һәм аның географиясын тагын да киңәйтү. Узган сезонда 9 премьера чыкты, шуларның 5-се соңгы ярты елда. Мындай вакыйгалар Минзеле театрының тарихында әле кабатланмады, бер тапкырда булмады. Хәзер инде сүзне Сабир Үмитбаев исемендәге Минзеле Татар дәүләт драма театрының директоры Илнур Зөфәр улы Гайниевка бирәбез. Рәхмәт итәбез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле кич, хөрмәтле Минзеле халкы һәм безнең артистларыбыз. Беренчедән котлап китәм үзебезнең коллективны бүгенге премьера белән тагын бер катлы алкышлар белән. Çünkü tiyatr için pремьера oyunda bik zor vakıga, o bik zor iş talep eten vakıga, hem de biz buna bik nıklap hazırlanıyoruz, elemin yama spesialist olarak bu benim için de bir uzun göre bir yama adamla aşılık bana gitti. Hem de şu pремьера gelgende ayarım rahmetimle eğitip gidesim kile şu eserini özünün eserini sahneye hem bana şunu da iskartıp gidelim. Minzele tiyatro tarihinde İlgiz Zayniyev'nin bu birinci işi hem Allah birse elip kileşekte biz birge işlerge nasip olsun. Dürüstüngün aytkanda İlgiz'in anın vakıtı biktiniz. Başında biz indi dekabrda söyleşe başlaganda bir şartratdım vakit yok dedi İlhan. Ama şartratdım vakit yok dedi. Hemen var üçüncüsünde biz anı bilen ortaktır tamamen şimdi günün söylep şu işe kiriştik. Bik zor rahmet şu spektakl zor günler olsun. Amin. Endi bugün sezonda yapabız biz tiyatral sezonda yapabız biz. Ezrek alıp barış etip gitti tiyatrda. Состав алмашынды. Ол енді состав алмашынғаш барлық теге. Яңа кіші, шундай татар мақалы бар бит. Яңа Сібірге, яңаша Сібір әлібетелер шуңа көрәйінді. Мен енді өзімнің теге подходлар белән кіріп биттім. Һәм енді өзіміздің шушы Минзеле театрына 83 жылы тарих булган Минзеле театры коллективына бик зур рәхмәтлемен. Чөнки менә әле генә біз бергә эшли башладык 15 октябрьдән. Инде бер театраль сезонында бүген ябып куйдык. Һәм инде шуны әйтеп китәсем килә, быелгы 2021 ел безнең театр өчен тагын да зур тантаналы ел, чөнки инде без быел ноябрь аенда шушы театрыбызның 85 еллык юбилейын бәйрәм итәчәкбез.
Мен енді ана сәхнеге шыққан сайын har вакыт айтам, чөнки һәрбер үткән шыққан әсәр, һәрбер үткән мероприятие, ул инде шушы юбилей кысаларында булачак һәм эшләнәчәк. Үзегез күрәсез, яңа төрле стилистика кертергә тырышабыз, яшьләрне тарту йөзеннән, һәм инде шушы бүгенге әсәрдә инде шуңа бер мисал, бүгенге әсәрдә инде тормышыбызда иң актуаль темаларның берсе, чөнки менә Мин 100% ышанам, менә шушында зал тутырып торган һәрбер тамашачы үзенең шушы өйләнгән вакыты, өйләнеп күпмедер вакыт үткәннән соң менә шушы һәрбер мизгел сездән дә башыгыздан үткән булгандыр. Шуның өчен инде безнең бурычыбыз яшь буынга шушы сәхнәдәге әсәрләр, спектакльләр аркылы шушы актуаль проблемаларны чыгарып, алар килеп чыкмасын дигән теләк белән эшләнә торган зур эшебез бу. Һәм инде шушы бурычыбызны без бергәләп, шушы матур яшь коллективыбыз белән һәм әле безнең 70 хезмәткәребез бар, шулар белән берлектә, әлбәттә шулай зал тутырып килгән тамашачылар белән берлектә матур иттереп, шулай иттереп театрыбызны гөрләтеп, даны күтәреп бергәләп эшләргә язсын. Бик зур рәхмәт. Премьер белән сезгә. Хәзер сәхнәгә Минзәлә муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Камил Римулла Нәҗмиевне чакырабыз. Рәхмәт итегез. Приглашаем на сцену заместителя председателя Комитета Государственного совета Республики Татарстан по образованию, культуре, науке и национальным вопросам, членом фракции «Единая Россия» в Государственном совете Республики Татарстан Людмилу Николаевну Рыбакову. Рәхмәт итегез. Кеш, хөрмәтле тамашачылар, мен инде бүген тема бик актуаль, шешкәләрдән башладым. Шуңа да чынлыкта да бик шат менә сезне барыгызны шулай тулы заллар белән үзебезнең театрыбызда күрүебезгә. 85-нче сезон театрыбыз өчен инде ул бик бай булды. Төрле безнең яңалыкларга, үзгәрешләргә, менә әйтеп киткәнчә инде яшь җитәкче, яңа проектлар һәм дә инде бу элекке безнең инде үзебезнең данлыклы директорларыбыз һәм коллективның куелган зур проектларны алга үстерүе, бүгенге көндә менә бу проектта безнең Бердәм Россия партиясының ярдәме белән бүгенге көнне сәхнәгә куелды. Аларны инде үстереп, аларны инде алга таба улайтып, зурайтып, форматларын үзгәртеп, эшләп китү, яңа җитәкчегә инде зур уңышлар телисе килә. Коллектив инде чынлыкта да бердәм җыелган коллектив. Бүгенге көндә аның үзенең югары бәясе бар. Театрыбызның инде бүгенге көндә 85 еллык тарихы бар. Аның инде данлыклы артистлары, аның данлыклы җитәкчеләре бар. Аллага шөкер, Рушайхлыш та монда. Шуңа да менә шу театрның данын югалтмыйча, аның шу булган бүгенге көндә артистларын саклап, яңадан инде яшьләрне үстереп, алга таба иҗади уңышларга ирешеп, шу үзебезнең шәһәребезне, республикабызны һәм инде Россиябызны данын яклауда керткән өлеше бик зур. Мен һәр чак сәхнәгә чыккан саен әйтәм, театрыбызның быел телләр елы, бердәмлек елы, аның ул юнәлештә керткән өлеше бик зур. Телләрне саклауда, гореф-гадәтләребезне һәм дә инде бүгенге көндән килгәндә алган премьера барыбыз өчен дә бик шундый төрле, бик мөһим, гыйбрәтле премьера булды. Үзләре инде яшьләр булуына карамастан бүгенге тормышыбызның, бүгенге гаиләләребезнең алар ачып безгә күрсәттеләр. Күбебез шу тормыш безне ничектер язмыш үткәрә, шушы булган сәкелтәле тормыш юлларыннан кемгәдер гыйбрәт, кемгәдер үзенә үзе нокта куеп, үзен үзе уйлап, алга таба тормышында менә шундый булган кимчелекләрне куймыйча, алга таба яшәргә, семьяны сакларга, мәхәббәтне сакларга, гаиләдә бер-беренә хөрмәт итүгә,
кіртіп, бір-біріңді яратып, тұрудан да ең жоғары әйбір жоқтыр. Енді бір-біріңді аунап, іште де тұрмышта да түрлі хәлләр бола. Бір-біріңе иңнәріңді иңге қойып, қырыңда кіші болу, ол бик зор тірек. Мына шындай тірек болғанда, бүтін болған тұрмышның ауырлықтарын жеңіп шығасың, алға барасың, алға қойылған ішләрні эшлисең, һәм халық алдында берген өзіңнің сүзләреңне үтәп, шушы халыкның яшәвен яхшыртуда керткән өлешең, ул ничектер алга таба теге ишуда дәфләндереп эшләндерә, яшәндерә. Шуңа да инде бик зур рәхмәт әйтәсе килә сезгә, үзегез яшь булуга карамастан, тормышның, гаиләнең бөтен яктан да сез ачып безгә күрсәттегез. Без аны бүген тормышны карап утырдык. Күп кенә әйберләрне, үзебезнең үткәнне. Шуңа да сезгә дә тормышыгызда инде мәхәббәт, бер-берегезне хөрмәт итегез, бер-берегезне яратыгыз. Менә һәрберегез барыгыз да яшьләр, мәхәббәтегезне саклап, инде балалар, гаилә иминнәгә биреп, алга таба яшәргә, үсәргә, иҗат итәргә язсын сезгә. Һәм дә инде менә шулай мотор иттереп, безгә кичләребезне ял иттергән өчен бик зур рәхмәт сезгә. Иҗатыгызда зур уңышлар. Барлык тамашачылар өчен рәхмәт сезгә. Сезгә уңышлар, менә сезонны мотор гына ярып киләсез. Алга таба инде планнарыгыз бик зурдан. Шуңа менә коллективыгыз, тренердәй коллективыгыз бар, тренердәй җитәкчеләр, шушында үзенең бик данлыклы безнең инде әйтәбез артистларыбыз бар, киңәшчеләребез бар. Үзеңнең туган җирең, монда һавасы да, җире дә синең өчен, бөтен менә иҗатың өчен сезгә барлык ярдан ярдәм. Безнең җитәкчелек ягыннан үзеңне аңлаган Айдар Хасанович әле бүген дә үзенең киңәшләрен биреп, үзенең менә Мәскәүдән генә кайтты кичә. Аны инде менә үзенең күзләре ачылган, гел икенче төрле. Һәрбер җирдә яңалыкны күреп кайткан сайын, районда улай берләр эшләсе килә, республикага китәсе килә. Шуңа да зур уңышлар. Һәм дә инде безнең менә Людмила Николаевна, ул безнең Бердәм Россия Дәүләт Советы депутаты, безнең һәр чак безнең белән берлектә, инде 6 ай эчендә районда инде бер 5-6 тапкыр булганда. Людмила Николаевна, я говорю, координатор проекта, вот, депутат Государственного Совета, вы уже вот 6 месяцев только 2021 года, вы уже раз, наверное, 5-6 уже приезжали, по всем направлениям работу ведем, совместно вот, с Госсоветом, Республикой, правительством работаем. А вот сегодня она именно координатор вот, проекта, который я сказал, которые реализуются по федеральной программе. Людмила Николаевна, спасибо за заботу. Это очень большая поддержка для нашего коллектива, для нашего театра. Слово вам. Спасибо большое. Много слов уже сказано, и вот прям напутственные такие слова и коллективы. Во-первых, я поздравляю вас с закрытием 85-го сезона. Он такой юбилейный у вас получился. Он очень такой серьезный, пусть было всего лишь несколько премьер, но они просто топовые, наверное. Ильгиз, огромное вам спасибо за вот сегодняшнюю такую современную постановку. Вот сколько знаю театр, сколько смотрела по репертуару, вот такой современной, наверное, еще не было. Поэтому огромное вам спасибо. И я 3 года уже как координирую, являюсь координатором этого проекта. И за 3 года, мне кажется, вот все, что я смотрела, вот такого вот не было для нашей молодежи. И сегодня, и вообще всей вашей команде, потому что работали командой здесь, это большие уроки для актеров Мензелинского театра. И надеюсь, что действительно здесь будет еще поставлено несколько спектаклей. И вот именно этот спектакль мы должны обязательно прокатить по республике. Потому что все, кто находится сегодня в зале, вот любых возрастов, я смотрю, каждый примерял на себе эти истории жизни. И, наверное, скажу такими словами, что жизнь – полосатая черная штука, но об этом твердить я еще не отвык. Жизнь – это школа, и это наука, научит любить и ценить каждый миг. Если ты вечно конючишь, рыдаешь или ругаешь матом благим, прелести жизни ты не познаешь. Жизнь лишь отравишь себе и другим. И поэтому жизнь, она у каждого одна, и сегодня было сказано это несколько раз в спектакле. Конечно же, нужно
уважение друг к другу в семейном браке, терпимость друг к другу, ну и, конечно, чтобы царила любовь. Любовь, она всегда должна быть, несмотря на любой возраст. Я поздравляю вас всех. Действительно, этот спектакль поставлен в рамках федерального партийного проекта «Культура малой Родины», театра малых городов. В этом году у вас 3 таких будет премьеры. И мы надеемся, что мы еще раз будем громкими аплодисментами аплодировать нашим актерам. Этот проект будет жить, театры будут получать финансирование. У нас в республике участвует 12 театров, получают финансирование, денежные средства, получают огромный опыт. Спасибо. Hurmatli tomoshabchilar, endi hozir bo'laklov ulushini ko'rishamiz. Bizning endi ko'pgina artistlarimizga, ishlarimizga bo'laklarimiz bor. Tatar teatri san'atini o'stiruvga zo'r ulushini kiritgan uchun Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministrligining maqtov gрамотасы bilan Sobir Umidboyev ismidagi Minzala Tatar davlat drama teatri artistkasi Ilsina Minimullina bo'laklanadi. Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministrligining maqtov gрамотасы bilan teatr artisti Ilnos Xismatulin bo'laklanadi. Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministrligining maqtov gрамотасы bilan teatr artistkasi Roniya Jihanshina bo'laklanadi. Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministrligining maqtov gрамотасы bilan teatr artisti İlyas Zakirov bo'laklanadi. Albatta, bizning teatrimizdan da bo'laklarimiz hazırlangan. Sobir Umidboyev ismidagi Minzala Tatar davlat drama teatrining o'ng'ishli ijodiy ishchanligi uchun teatr artistkasi Dilara Karimullina rahmat xotirjam bo'laklanadi. Minzala teatridagi o'ng'ishli ijodiy ishchanligi uchun teatr artisti Nafis G'ayfullin bo'laklanadi. Rahmat xotirjam. Minzala teatrindagi ko'p yillik nomusli xizmati uchun sahna mashinisti Oygul Farraqova rahmat xotirjam bo'laklanadi. Minzala teatrindagi ko'p yillik nomusli xizmati uchun rekvizitsiya mudiri Anna Shaymardanova rahmat xotirjam bo'laklanadi. Bo'laklanishlar ishini ko'ngildan qutlaymiz. Allohni bilmagan edik. Allohni qutlaslari, shu qadar bu o'zining bir belakagina сюрприз bo'ldi. Я бы хотел, воспользоваться случаем, Николаевна, хотел бы выразить огромное спасибо в вашем лице за такой чудесный проект, партийный проект, потому что благодаря этому проекту много делается в республике, не только в республике, а вообще в театрах, в культурной жизни нашей страны и нашей республики. Вот просто пример приведу. За последние 2 года наш театр приобрел 2 автобуса, один 17-местный, один 8-местный. Более 12 постановок было на эти средства поставлено, вы сами видите. И такие маленькие провинциальные города, как Мензелинск и другие, очень ценят и благодарят вас, потому что много делается. И обновляется материально-техническая база,
и костюмы, и цеха, декорации и так далее, и так далее, и так далее. И, конечно же, осталось только ремонт сделать. Вот, кстати. Это был намек, Виктория Николаевна. Прошу прощения. И я бы хотел сказать огромное спасибо председателю нашей партии «Единая Россия» Фаид Хорошему Мухаммедовичу. Потому что он сам лично контролирует каждое движение этого проекта. И мы также очень благодарны, наш коллектив очень благодарен ему. И у нас такая традиция есть, но кто нам приезжает в гости, мы обязательно дарим самый вкусный чак-чак в мире, наш мезерийский чак-чак. Я еще слово скажу, это не только укрепление материально-технической базы, да, это ценно, но самое главное ценное, это возможность приглашать режиссеров. Вот, благодаря режиссерам здесь на сцене такие спектакли. Ну и мое напутственное слово, мой наказ, наверное, будет. Тема актуальная была сегодня, мы ее посмотрели, но в этой труппе 3 человека, как мне сказали, которые не имеют еще второй половинки, поэтому постарайтесь уж, пожалуйста, кто не имеет второй половинки, за это время вы прошли на сцене эти этапы жизни, чтобы вы соединились судьбы, и чтобы вы в ближайшее время, то есть были у вас брак заключен, и не повторяли таких ошибок, которые играются на сцене. Hazır bugünkü madem kişiye bir nokta koyup da şunu böyle bitiririz. Barlık tamaşaçılarga bek zor rahmet, barlık kelgan qonaqlarga bek zor rahmet. Hamda albatta bizning artistlarimiz, bizning kollektivda bugungi premyera bilan qildik. Ham ayusha zor rahmatimiz bugungi sahna qo'yishi Ilgiz Zaydiyeva. Barimizda eson sog' bo'ling. Hali bizning sürprizlar bek ko'p, shunga ko'ra kelasiz. Siz onda ishtirokchimiz. Barimizga sog' bo'ling. Келесі ұшырашуға қадар, қадірлі тамашашылар.